Исәнмесез, хөрмәтле коллегалар. Мин сезнең игътибарыгызга бүген сәлам укыту методика комплексындагы лексика өйрәтү үзенчәлекләре һәм лексик-грамматик күнегүләре турында кыскача сөйләп китәсем килә. Рус телле балалар өчен татар теле чит тел. Аны укучыларыбызга өйрәтү бик катлаулы эш. Рус телле балаларга татар теле укытуның төп максатлары бар. Беренче бу аралашу, тыңлап аңлау, уку һәм язу, сүзләрне дөрес әйтә белү, лексик байлыкларны арттыру, сөйләм күнекмәләрен арттыру һәм формалаштыру. Безнең бурыч үткән темаларны өйрәнелгән лексик берәмлекләрне, материалны үзләштереп баруларына ирешү. Татар теленә генә хас булган авазларны дөрес әйтергә өйрәтү. Шулай ук сүзләрне тиешле структурада кулланып, җөмлә төзергә өйрәтү. Сорау җөмләләрне аңлап, җөмләләргә дөрес җавап бирүләренә ирешү. Сөйләгәнне тыңлап аңлау. Диалог, монологлар төзү. Шулай ук ситуатив, коммуникатив күнегүләр үтәү. Текст өстендә эшләү һәм тестлар үткәрү. Телнең лексик-грамматик төзелеше ике берләшкән компонентлардан тора. Бу лексика һәм грамматика. Лексик төзелеш. Бу предметларны, эшне, билгене белдергән актив һәм пассив сүзләр. Актив сүзләр бу бала сөйләмдә куллана ала торган сүзләр. Пассив сүзлек бу бала әлегә аңлый ала торган гына сүзләр. Мәсәлән, авыл, шәһәр модулында без карап китәрбез. Кибет, бина, шәһәр, урам кебек сүзләр бу актив сүзлек. Ә менә ошый, йөри кебек сүзләр балаларга әле пассив сүзләр булып бара. Грамматик төзелеш. Бу грамматик сүз тезмәләренең һәм җөмләләрнең морфологик һәм синтаксик тигезлегендәге бәйләнеше. Чит телләрне өйрәнгәндә аудирование бик зур урын алып тора. Аудирование әйтелә торган сөйләмне ишетү, тыңлау һәм аңлау. Укучылар өчен тыңлап аңлау күнекмәләре бу аерым авазларны, сүзләрне, сүз тезмәләрне, җөмләләрне, бәйләнешле текстны ишетеп аңлый белү. Мәсәлән, шәһәр авыл модулында сүз тезмәләр төзиләр. Киң урам, озын елга, җөмләләр китереп чыгаралар. Мәсәлән, шәһәрдә урамнар киң, авылда урамнар тар. Лексиканы өйрәнүдә аудирование зур урын алып тора дидек. Мәсәлән, шул ук шәһәр авыл модулында яңа лексика белән танышканда, без аудионы бер тапкыр тыңлаганнан соң укытучы сүзләрнең тәрҗемәсен, сүзләрнең мәгънәсен аңлатып китергә тиеш. Аннан соң гына аудио тагын бер тапкыр тыңлана. Бер тапкыр тыңлаганнан соң укучылар диктор артыннан кабатлыйлар. Укытучы бу арада инде укучыларның сүзләрне әйтелешенә, авазларның әйтелешенә игътибар итәргә тиеш. Аудионы тыңлау һәм кабатлау саны укучыларның үзләштерү сәләтенә карый. Актив лексиканы үзләштерүдә төрле ысуллар һәм өйрәтү методлары була. Бу төрле төрдәге күнегүләр һәм биремнәр, уеннар, рифмланган шигырьләр һәм санамышлар, җырлар. Төрле төрдәге күнегүләр чит телне өйрәнүдә иң мөһим чара булып торалар. Лексик күнегүләр ике категорияга бүленәләр. Бу сүзләрне истә калдыру һәм сүз тезмәләр төзүгә юнәлдерелгән күнегүләр. Безнең максатыбыз дәрестә яңа лексик берәмлекләрне үзләштерү яки танышу өчен булса, димәк, күнегүләр дә шул максатка яраклаштырып эшләнгән булырга тиеш. Ләкин бер күнегү эшләдек тә, укучы бу сүзләрне үзләштерү дигән сүз түгел. Без берничә күнегү эшләп кенә, төрле типтагы күнегүләр эшләп кенә балаларның сүзләрне аңлауларын беләбез. Мәсәлән, нинди төрдәге күнегүләр булырга мөмкин? Беренче бирем, яңа сүзләрне берничә тапкыр аудиодан тыңлыйлар, диктор артыннан кабатлыйлар. Икенче бирем, шул сүзләр кергән карточкаларны укытучы күрсәтә, ә укучылар ул сүзләрне әйтергә тиешләр.
Өченче бирем. Укытучы сүзне әйтә, ә укучы рәсемен карточкада таба һәм сүздән шулай ук әйтә. Дүртенче бирем. Сүзләрне күплек санда әйтеп чыгалар. Һәм башка биремнәр булырга мөмкин. Кичкенә рифмалы шигырьләр, тизәйткечләр, санамышлар, җырлар. Мәсәлән, бу карга шигыре, тизәйткече, яки кызыл алма санамышы. Булар укучыларның үткән лексикаларына кабатлауга каралган. Монда без саннарны да кабатлыйбыз. Җиләк, җимеш, яшелчәләрне кабатлап китәргә була. Шулай ук җыр. Җырлар безнең дәреслегебездә бирелгән. Җырларда шулай ук тема буенча үтелгән темаларны кабатлыйбыз. Укучылар җырлап үзләре сизмәстән лексиканы кабатлап үзләштерәләр. Мәсәлән, киемнәр модулындагы җырны карап үтик. Монда модульдагы лексик берәмлекне өйрәнү белән бер рәттән укучылар үткән теманы, үткән лексиканы да кабатлап китәләр. Мәсәлән, ел фасылларын, шулай ук хәрәкәтне белдерүче сүзләрне дә кабатлап китәләр. Чит телне өйрәнгәндә укучыларның лексиканы үзләштерүдә мәгълүмати коммуникатив технологиялар куллану бик зур роль уйный. Мәсәлән, яңа теманы өйрәнгәндә сүзләрнең мәгънәсен аңлатып киткәндә укытучы презентация ясарга мөмкин. Экранда тормыштан алынган рәсемнәр чыга. Мәсәлән, авыл шәһәр модулында шәһәрне, авылны чыгара укытучы һәм укучылар белән әңгәмә уздыра. Шулай ук рәсемле карточкаларда зур итеп экранда чыгарып эшләтергә була. Мультимедийный программаларны лексиканы өйрәткәндә кабатлауганда куллану бик актуаль һәм отышлы. Мультимедиа уеннарын, мәсәлән, уйнау кызыклы. Алар мәктәптә генә түгел, өйдә дә бу уеннарны уйныйлар һәм шулай ук лексиканы бу кабатлау дигән сүз. Күрү, күрсәтү материаллары. Монда инде лексиканы үзләштергәндә шулай ук зур роль уйный. Балалар күрсәтеп, ишарәләр белән, мимикалар белән, хәрәкәтләр белән сүзләрне тагын да яхшырак ныгыталар, үзләштерәләр. Мәсәлән, яхшы, начар, бик яхшы. Алар инде күреп, эшләп, буларны барсында кабатлыйлар. Шулай ук рәсемле карточкалар белән эшләү. Алар ярдәмендә дә төрле биремнәр эшләргә була. Мәсәлән, укытучы тактага темага кагылышлы рәсемнәр элә, укучы чыгып рәсемнәрнең сүзләрен әйтеп китә, аннан артын борыла, укытучы бер карточканы алып куя, укучы әйтергә тиеш, нинди? Монда сүз, карточка юк. Һәм башка төрле күп уеннар бар. Беренче сыйныфның сәлам дәреслегендә үзе грамматика турыдан-туры бирелми. Ләкин сөйләм калыплары эченә кертелеп бирелә. Ятлатып истә калдырыла. Ягъни укытучы кабатлатып әйттерә. Балалар үзләр айрым-айрымда хор белән дә әйтеп үзләренең бу сүзләрне истә калдыралар. Мәсәлән, үзләштерергә авыр булган фигыльләрне затсан белән төрләнешен мин язам, син язасың, ул яза, соңрак без язабыз, сез язасыз, алар язалар. Бу төрдәге грамматиканы укытучы үзе кат-кат әйтә, укытучылардан кат-кат әйттерә, ишарәләр, хәрәкәтләр белән үзләренә аларга күрсәтеп, алар истә калдыра. Чит телне өйрәтүдә төп максат шул телнең, бу очракта татар теленең лексиканы яхшы өйрәнүдә һәм яхшы үзләштерүдә. Лексик берәмлекләрне яхшы үзләштереп кенә, яхшы өйрәнеп кенә, аларны нык истә калдырып кына коммуникатив сөйләүгә чыгарга була.